Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без яшьләр сәясәтенә багышланган матбугат конференциясе үткәрәбез. Һәм безнең спикерыбыз Республиканың яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур Сөләйманов. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Иң элек, Тимур әфәнде, сезне шушы вазифага билгеләнүегез белән котлыйбыз. Чөнки сез бу вазифага билгеләгәннән соң бездә беренче мәртәбә. Һәм әйтәсе килә, сез һәрвакыт сәләттә булганда, һәрвакыт журналистлар белән элемтәдә булдыгыз, коммуникатив булдыгыз, алга таба да шулай дәвам итегез дигән теләктә калабыз без журналистлар. Һәм беренче сорауны да бирим. Бүгенге көндә яшьләр министрлыгында сезнең алда нинди бурычлар куелды? Рәхмәт сорауыгыз өчен, иң беренчедән зур рәхмәт чакырган өчен һәм барлык журналистларга зур рәхмәт, чөнки тыгыз элемтәдә һәм шундый ук форматта Алла бирсә без эшләвебезне дәвам итәрбез дип ышанасым килә. Сез ачык булдым дип әйттегез һәм менә шул ачык булу ул яңа министрлык өчен ул бурычта, ул форматта, чөнки башкача ул мөмкин дә түгел һәм ул безнең шундый төп критерийларның берсе булыр да дип уйлыйм һәм сез аны үзегез дә сизәрсез. Бәлки хәзер дә инде күрә башладыгыз, чөнки Инстаграмда да без актив, бар безнең аерым канал, мессенджерларда да, тиздән әлбәттә менә киләсе атнада Алла бирсә без яңа бинага күчәрбез һәм инде 100 көн менә тиздән була шул безнең яңа министрлыкның тууга. Һәм минемчә бу бик урынлы шул очрашу, шул конференция һәм әлбәттә сезнең соравыгызга мин бик теләп җавап бирәсем килә. Безнең алда булган һәм шәхсән минем алда булган бурычлар турында бу яңа министрлык һәм яшьләр эшләре министрлыгы безнең үзәк мәсьәлә, безнең уйлавыбызча ул әлбәттә менә бүгенге яшьләр өчен без актуаль министрлык булырга тиеш. Безнең төп миссия ул балалар һәм яшьләр өчен, аларның үсеше өчен, аларның үзләрен күрсәтер өчен мөхитне булдыру, мөмкинлекләр мөхитен булдыру һәм нинди алар яңа буын яшьләре без минемчә менә шул сорауга җавапны шулай безнең президентыбыздан да ишеттек. Менә Дәүләт Советына послание сүзләрендә әйтелгән цитатаны әйтеп укыйсым килә. Ул балаларда максатчанлык, коммуникативлык, үз өстенә җаваплылык ала белү һәм мәсьәләләрне стандарт булмаган юллар белән хәл итү кебек сыйфатларны үстерү мөһим. Димәк, безнең уртак эшебез ул әлбәттә менә шундый мөхитне, менә шундый проектларны булдырып, менә шул яңа буын яшьләрне бергәләшеп үстерү. Монда төп сүз ул минемчә бергәләшеп, чөнки әлбәттә яшьләр белән эшләү ул безнең уртак эшебез. Теге менә һәм министрлык менә шул эшнең ничек әйтим, координацион үзәк әйтеп була. Информацион яктан да менә нинди башка министрлыкларда яшьләргә карата мөмкинлекләр булдырыла. Безнең министрлык әлбәттә шул барлык мөмкинлекләрне, проектларны белергә тиеш һәм аларны дөрес иттереп яшьләргә җиткерергә тиеш. Һәм без үзебез дә һәрвакыт теге башка министрлыклар белән тыгыз элемтәдә булып, аларга да үзебездән теге теләкләрне һәм теге проектларга карата үз фикерен әйтергә тиешбез. Һәм безнең ролебез шул, теге башкаларда да яшьләргә карата барлык булган проектлар, алар һәрвакыт актуаль булырга тиеш. Актуаль булыр өчен әлбәттә һәрвакыт динамикада булырга тиеш, чөнки яшьләр дә алар менә бүгенге яшьләрнең төп аерылып торган сыйфаты ул әлбәттә һәрвакыт динамикада булу. Информацион гасыр һәм менә бүген әгәр дә Яндекска кереп без теге нәрсә яшьләрне кызыксындыра дигән сорауны дип язып куйсак,
Бүген ул безгә әйтеп бирә. Һәм анда бик күп тә хәтта безнең өчен таныш булмаган сүзләрне без укыячакбыз. 3 айдан кереп шул сораулы бирсәк, инде бөтенләй икенче сүзләр, инде бөтенләй икенче исемлек килеп чыга. Димәк, без үзебезнең яшьләрне аңларга тиешбез. Димәк, без үзебез дә һәрвакыт үзгәрештә һәм динамикада булырга тиеш. Кем ул безнең яшьләр? Бүген көнне ул 800 меңнән артык яшьләр, 14 яшьтән алып 30 яшькә хәтле. Без алар белән эффектив эшләү өчен аларны 3 төркемгә бүлдек. Беренче төркем ул 14-17 яшь, икенче төркем 18-21 яшь һәм өченчесе ул 22-30 яшь. Әлбәттә, һәрбер тиге бу алай төп-төгәл әйтеп булмый. Менә шул проектлар менә шул яшьтәге балалар өчен, менә шул яшьләр өчен алар барбер төрлечә. Әмма һәрбер менә шул төркемдә булган яшьләрнең бар үзенчәлеге. Һәрвакыт тиге яшь кеше ул безнең уйлавыбызча үзе өчен төп эш сорауны бирә. Беренчесе ул кем белән мин булырга тиеш. Ул мәктәптә укыганда, ул сайлый үзе өчен кызыклы компанияне, кызыклы төркемне һәм ничектер теге агымны кая булырга. Аннары үсә баргач, инде уку йортын сайлаганда, ул үзе өчен мин кем мин булырга телим дигән сорауны ешрак куя башлый. Һәм әлбәттә үзе өчен теге профессиональ яктан кая таба үсәргә дигән сорауны биреп уку йортын сайлый. Шул вакытта беренче тапкыр эш урынын эзләп карый. Димәк, үзен эзли. Һәм өченчесе ул мин кайда дигән сорау безнең уйлавыбызча. Димәк, ул инде укып бетергәч 22-23 яшьтә үзе өчен мөмкинлекләр мөхитен эзли башлый, кая калырга, кая гаилә корырга, кая эшләргә. Һәм менә бик актуаль, әлбәттә, менә һәрбер менә этапта яшьләр өчен барлык мөмкинлекләрне булдырырга һәм алар белән тыгыз элемтәдә булырга. Менә шулай даими рәвештә алар белән эшли, менә эш форматын без эшли белсәк, ул безнеңчә менә дөрес формат булыр. Әлбәттә, безнең яшьләр сәясәтенең бар тарихы, әлбәттә, күп еллар буе эшләнгән проектлар, алар бер конкрет инде системага әйләнгән. Әмма дә ләкин безнең уйлавыбызча бар айрым аудиторияләр, күбрәк игътибар таләп итә торган аудиторияләр, чөнки анда бик зур потенциал бар. Әйтик, авыл яшьләре. Аннары төрле оешмаларда эшләүче яшьләр, алар бик күп. Урта махсус уку йортларында укый торган яшьләр, алар белән безнең планда күбрәк һәм тыгызрак эшләү системалы форматта. Аннары яшь эшмәкәрләр, алар. Шулай ук әйтик, ул андый ук зур аудитория түгел, әмма дә ләкин безнең ишә ул яшьләр өчен бик актуаль, чөнки яшьләр аларны тыңлый, алар блогерлар, һәм алар белән аеруча эшләргә кирәк, чөнки күп булмасалар да, аларның фикерләре, әйткән сүзләре күп кенә яшьләргә җиткерелә. Менә әйтик, 14-17 яшьләрне алсак, анда безнең төп, анда без аналитиканы укып, карап, әлбәттә планнарыбызны карабыз. Алар 74% үз шәхсән вакытларыннан 74% ул 74% яшьләрнең шул яшьтә 5 сәгатьтән артык социаль ширкәтләрдә вакытларын уздыралар. Ул бик күп, ул 150 меңнән артык кешене без турында сүз алып барабыз. Менә шул саннан 74% 5 сәгатьтән артык вакыт уздыра. Димәк, әгәр дә без менә шул аудитория турында сүз алып барабыз һәм анда булган проектлар турында, без әлбәттә аңларга тиешбез. Алар менә шундый, һәм әгәр дә без аларга кызыклы мәгълүматны һәм мөһим мәгълүматны җиткергә телибез икән, без аларны җиткергә тиеш менә шул каналлар аша. Димәк, монда булган шул яшьләр белән эшләүдә безнең төп бурычларыбыз ул булган барлык
ул онлайн берләшмәләренең тормышында актив катнашу, чөнки алар анда. Икенчесе ул авыр аудиторияләр белән эшләү. Чөнки шул вакытта еш кына балалар инде булган сорауларны әти-әниләренә түгел, гаиләләрдә түгел, аларны җавапларын эзли башлыйлар мәктәпләрдә, урамда, алар аралашкан берләшмәләрдә. Димәк, ул менә шул аудитория белән эшләү. Субкультура вәкилләре белән эшләү. Аңарчы минемчә без даими рәвештә менә шул аудитория белән әле эшләмәдек. Һәм әлбәттә ул безнең традицион һәм бик мөһим ул сәләтле яшьләр белән эшләү, талантлар белән эшләү. Аларны менә шул яшьтән табып, эзләп, бәлки хәтта иртәрәк тә Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә эшләп, аларны үстерү. Икенче аудитория студентлар. Монда да бик кызыклы статистика бар. Ул 77% менә студентлардан шундый опрос ясаганда, аларның 77% мин уку белән эшне бергә алып барырга телим дип җавап бирәләр. Димәк, алар чынлап үзләрен эзлиләр. Укырга да һәм шул вакытта эшләргә. Һәм без алар өчен безнең төп бурыч ул республикада булган барлык мөмкинлекләр турында дөрес иттереп хәбәр итү. Чөнки бу минемчә шулай бик мөһим бурыч, күп кенә әйберләр эшләнелә. Министрлыкларның төрле программалары бар. Бик күп бүгенге көнне төрле проектлар бар. Әмма аларны дөрес иттереп җиткерү ул аерым бер мәсьәлә, һәм монда без Татмедиа белән дә бергә, Алла бирсә, тагын да тыгызрак эшләрбез, чөнки һәм әлбәттә Instagram, ВКонтакте, социаль челтәрләр, чөнки яшьләр анда булгач, менә шул инструментлар аша җиткерергә. Аннар беренче эш урыны табуда һәм урнашуда ярдәм итү, вакытлы эш белән әлбәттә тәэмин итү, бу безнең өчен бик мөһим. Яшьләрне иҗади яктан үстерергә мәйданчык булдыру, менә шул. Һәм өченче аудитория бездә булган стратегик планнар, ул әлбәттә инде яшь гаиләләргә, инде укып чыккан һәм эш урынын эзләгән яшьләргә социаль яктан ярдәм күрсәтү. Кемдер эшмәкәр булырга тели. Димәк, без аңа эшмәкәр булыр өчен нинди бүгенге көнне аның өчен бар инструментлар турында сөйләргә тиешбез. Менә шул, әгәр дә менә шул аудиторияны алсак, анда 500 меңнән артык кеше керә шул аудиториягә. Һәм менә шул аудиторияның үзенчәлеге, алар бик төрле. Кемдер әле укырга тели, икенче, өченче белем алырга тели. Кемдер инде гаилә кора. Кемдер әле гаилә корырга да теләми, мин бераз сәяхәт итим әле дип сөйли. Алар бик төрле, һәм һәрбер аудитория, һәрбер юнәлештә без алар өчен мөмкинлекләр булдырырга тиешбез. Һәм аларның Татарстанда үзләре өчен барлык мөмкинлекләр бар икәнлеген күрсәтергә телибез. Ул бик мөһим. Чөнки бер әйбер ул үстерү, ул инвестиция, икенче әйбер ул инде аларның монда калулары һәм әлбәттә социаль яктан, икътисад ягыннан катнашулары безнең республикабызда. Һәм мондагы яшьләр белән эшләүдә безнең бурычларыбыз ул талантлы белгечләрне җәлеп итү һәм республикада калдыру. Башка регионнардан да монда җәлеп итү, безнекеләр генә түгел, бу бик мөһим. Кирәкле һәм уңай шартлар булдыру, креатив индустрияны һәм эшкуарлык, эшмәкәрлекне үстерү. Һәм әлбәттә заманча таләпләргә җавап бирүче актуаль мәйданчыкны булдыру. Менә бу төп юнәлешләр һәм безнең аудиторияләр, һәм әгәр дә кыска форматта шул стратегик яктан һәм минем шәхсән өстендә булган бурычлар турында җавап бирү менә шул. Рәхмәт. Һәм әлбәттә инде безне татар җәмәгатьчелеген, татар журналистларын бүгенге көндә борчыган төп мәсьәләләрнең берсе ул киләчәк буыннар татар булып калырмы дигән сорау.
Алар безнең телне саклый алырмы? Аларда милли үзаң булырмы? Һәм бу уңайдан министрлыкның эшчәнлегендә нинди дә булса проектлар каралганмы? Нинди дә булса ниятләр корасың бүгенге көндә? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Әлбәттә, бу безнең актуаль сорауларының берсе һәм моңарчы, минемчә, күп кенә эш алып барылды шул юнәлештә. Ул сез инде әйткән сәләт хәрәкәте дә һәм анда елдан ел күбрәк кеше катнаша, күбрәк яшьләр катнаша һәм быел булган әйтик биләрдә узган форум ул 15 мең кеше җәлеп итте, ул яшьләр дә, ул остазлар да, димәк менә шул мәйданчык бар, мөхит бар һәм алар шул Казанда бергә кайнап һәм дөресен әйткәндә төрле милләт вәкилләре кайнап һәм минемчә менә аларның татар теленә карата, татар тарихына карата, хәтта татар телен белмәгән балалар да анда килеп татар теленә карата аларның кызыксыну туа. Һәм ул бик мөһим минемчә. Чөнки без Россиядә яшәгәч, без әлбәттә татар телен, татар проектларын алар заманча һәм актуаль булып яңгырырга тиеш һәм алар яңгыраса, минемчә алар дәвамлы була. Алар башка милләт вәкилләренә дә кызыклы булып, алар анда катнашып, алар аны якын күрәчәкләр. Һәм әлбәттә татарлар да яшь буын, чөнки яшь буын әйткәнемчә, аларның карашы, мөнәсәбәте барлык булган мәсьәләләр турында ул хәзер шелтәрдән килә. Әгәр дә шелтәрдә, әгәр дә проектларда менә шул татарча чыккан материаллар, проектлар, алар кызыклы һәм заманча булса, әлбәттә, минемчә, ул бурыч һәм ул максат чынга ашырыла. Аннары безнең бар бөтен дөнья татар яшьләр форумы. Һәм анда булган проектлар, креатив проектлар һәм менә 30 август көнне узган шул ук Таткульт фест һәм анда ул аерым үзенчә бер мәйданчык, кызыклы мәйданчык минемчә килеп чыкты һәм анда шулай ук башка төбәкләрдән килгән группалар килеп үзләрен күрсәттеләр. Башкортлар да килеп үзләрен күрсәттеләр һәм безнекеләр дә аларга карап бигрәк актуаль һәм яңача алар иҗат итәләр. Һәм менә нидер элемтә килеп чыкты. Аннары менә Нурбәк кебек, Йылдыз Миңнуллина кебек менә шундый шәхесләр белән аеруча туры элемтәдә эшләргә кирәк. Чөнки алар үзләре дә үз ара менә дөрес һәм уңай һәм кызыклы һәм нидер оригиналь мөхитне булдыралар. Һәм шул Кәриф театры минемчә ул тиздән яшьләр өчен нидер яңа сулыш булып китәр. Һәм менә шундый мәйданчыклар алар хәзер вакытта ничектер вакыты шул алар яшьләр лагерьларда, аланнарда катнашып, төрле чараларда катнашып, алар үсеп чыгып, алар үзләре өчен ниндидер менә икенче дәрәҗәле мөхитне төзи башлыйлар, булдыра башлыйлар. Һәм минемчә безнең төп эшебез алар өчен әлбәттә менә шул омтылышларда ярдәм күрсәтү, кемдер аерым бер концептуаль шундый татар мәйданчыгы булырга тиеш дип әйтә. Кемдер әйтә, юк, аерым берәү генә кирәкми, алар күп һәм төрле булырга тиеш. Менә минемчә, менә кем үз өстенә менә шул инициатива белән бергә җаваплылыкны алырга әзер һәм конкрет тәкъдимнәр белән чыга, менә шул яшьләргә без әлбәттә ярдәм күрсәтергә әзербез.
аның инструментлары түрлі бар, шул грантлар аша, аннары біз қазіргі вақытта бізде болған инфраструктураға икенче форматтарак күрәбез, чөнки ул шулай ук безнең өчен бурыч, ул эффектив булу, 300-дән артык безнең бар учреждение, һәм шул ук яшүсмерләр клублары, 215 яшүсмер клубы бар министрлыкның, һәм алар республикада, һәм алар да менә шул мәйданчыклар булырга мөмкин. Димәк, инфраструктура бар, икенче яктан теләгән яшьләр кызыклы идеяләр белән бүген бар, менә аларны бездә хәзерге вакытта булган шартлар белән таныштырып, минемчә менә шул вакытта ниндидер бер нәтиҗә һәм кызыклы нәтиҗә килеп чыгар бик тиздән. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, хәзер сезнең сорауларыгызга күчәбез. Әмин безне онлайннан караучы коллегаларның исләренә төшерим. Әгәр сорауларыгыз булса, безгә WhatsApp аша языгыз. Номер 8-927-037-91-10. 8-927-037-91-10. Рәхим итегез, коллегалар. ГТРК Татарстан. Рус телендә да можно вот несколько предложений буквально о целях и задачах ваших на будущее. О целях и задачах, которые стоят перед министерством. Если говорить о... Татарча жауап берем, русча? Русча барга видео очень керек. Мы видим для себя 3 такие крупные, большие целевые установки. Первая целевая установка – это повышение эффективности использования всех тех ресурсов, которые сегодня есть у Министерства по делам молодежи Республики Татарстан в первую очередь. Плюс это большая межведомственная работа, которая направлена на то, чтобы все те проекты, которые сегодня реализуются для молодежи у наших коллег, чтобы они были максимально актуальны с точки зрения содержания и востребованы с точки зрения участия и вовлеченности молодежи в эти проекты. В этой части можем конкретный механизм, одним из примеров таких конкретных механизмов может быть предложен вот семинар, который мы проводили 2 недели назад, который связан с реновацией объектов молодежной политики. Это подростковые клубы, это молодежные центры, это лагеря. Всего это более 300 объектов. Мы взяли для себя 3 типовых объекта молодежной инфраструктуры, 1 подростковый клуб, точнее 3 типовых объекта подростковые клубы, которых у нас 215, и мы взяли подростковый клуб в Казани, который называется «Кластер». Это молодежные центры, и здесь в качестве объектов были выбраны ДК «Химиков», как тот объект, который в ближайшее время мы надеемся станет по-настоящему таким городским молодежным центром. Это молодежный центр НУР в Набережных Челнах, молодежный центр в Бугульме и молодежный центр в Альметьевске. И это лагерь, Бугульминский лагерь имени Губина. В чем заключалась работа? Работа заключалась в том, чтобы с привлечением ведущих экспертов, как российских, так и международных, в области архитектуры, в области дизайна, ученых, социологов, фактически пересмотреть подходы к проектированию и строительству объектов молодежной инфраструктуры. Потому что то, что на сегодняшний день реализуется, к сожалению, зачастую не соответствует запросам той молодежи, которая предполагается, что должна пользоваться этой инфраструктурой. Не соответствует как с точки зрения внутреннего и внешнего облика, то есть это никак не назвать креативным пространством, то, которое притягивает молодежь, так и зачастую не всегда соответствует с точки зрения содержания тех проектов и программ, и они реализуются во многом по инерции.
Плюс и как следствие это не всегда полная загруженность этих объектов инфраструктуры, которые могут работать гораздо эффективнее. То есть есть объекты, где на сегодняшний день на 150 квадратных метров площади приходится буквально несколько молодых людей. То есть это большой объект инфраструктуры, и в день там, через него проходит порядка 300-350 человек. Хотя, безусловно, это тот объект, который мог бы быть гораздо более эффективным и гораздо больше людей привлекать. И это вопрос именно востребованности. Вторая целевая установка – это целевая установка, которая связана с вовлеченностью молодежи и прямым контактом и с молодыми людьми. Поясню. На сегодняшний день реализуется огромное количество разных проектов, мероприятий, и в них участвует большое количество молодых людей. Сейчас, анализируя все эти проекты и мероприятия, мы приходим к пониманию и просто подтверждаем свою гипотезу, то, что зачастую в мероприятиях творческих, различных культурных, общественных зачастую участвуют одни и те же молодые люди. Их много, и они активны во многом, в разных направлениях. Вот наша задача здесь, как в качестве целевой установки, это быть актуальными, интересными для разной молодежи. Для этого необходимо ее знать. Вот для этого здесь в качестве механизма для достижения и для реализации данной целевой установки мы планируем реализовывать проект, который называется «Цифровое министерство». Вот, это тот проект, который направлен на использование современных технологий, направлен на то, чтобы вовлекать в интересном формате разную молодежь и фактически находиться с ней на постоянной связи, на постоянном контакте через использование современных технологий, анализируя те данные, которые к нам будут поступать, для того, чтобы мы могли постоянно предлагать актуальный проект, актуальный продукт для нее. И третье – это накопление человеческого капитала. Это не с точки зрения значимости, это с точки зрения, просто по порядку, если. Это целевая установка, которая для нас является очень важной, которая приоритетной является. Здесь мы понимаем, что основной KPI для нас – это приток и отток молодежи. Мы понимаем, что очень важно работать с соотечественниками. Это одна из тех задач, которые руководство республики перед нами ставит. Сделать так, чтобы как можно больше талантливых ребят, этой молодежи, которая может быть вовлечена сегодня активно в экономику нашей республики, чтобы она приезжала сюда и оставалась здесь. Это вот третий блок, третья целевая установка. Спасибо. Рахим Тигстроглар. Рушайтам, Лейсан Кадырова, интернет-портал Казан Фест. Тимур Джадатович, смотрите, когда вы вступили в новое министерство, изначально перед вами стояла ответственность за некий сектор развития и реализации национальной политики. Вот хочется услышать ваше личное мнение, ваши мысли, насколько это было правильно и как это вообще работает, есть ли какой-то потенциал в этом секторе, или вообще можно было обойтись без этих слов? Спасибо. Спасибо большое. Все, что касается итоговых формулировок и названий, я хочу сказать то, что в ближайшее время будет более уточненное название, наименование всех секторов и отделов, которые появятся обязательно на нашем сайте. Относительно названия данного сектора, данный сектор, его название также будет меняться. Вот. Вместе с тем мы считаем то, что работа в этом направлении, она очень важна, она необходима. И учитывая
то количество национальностей, которые проживают в Республике Татарстан, безусловно, необходимо заниматься реализацией проектов, которые сделают так, что и проекты, направленные на популяризацию татарского языка и татарской культуры, так же, как и проекты, направленные на популяризацию, может быть, других народов, проживающих на территории Республики Татарстан, станут по-настоящему интересными, востребованными и актуальными. Мы видим большую возможность и большой потенциал в тех проектах, которые направлены на популяризацию татарского языка, татарской культуры, через именно актуализацию форм и форматов их работы. Сделать так, чтобы они были по-настоящему открыты и интересны для представителей других национальностей. И мы видим то, что сегодня есть те проекты, которые на это как раз направлены, которые приглашают и становятся площадкой, открытой для всех, тем самым пробуждая интерес, да, и к языку, и к культуре разных народов Республики Татарстан. Все, спасибо. Татар-информ. Менә яшьләр белән эшли торган ике төрле оешма бар инде. Театрлар бар, безнең татар һәм рус тюзлары. Шулай матбугат бар. Булар һәрвакыт яшьләр белән эшләүче. Менә аларга министрлык булу нинди булса ярдәм бирәчәкме? Бәлки постановкалар куярга, бәлки укучыларын арттырырга һәм ничек ярдәм итә ала? Һәм тагын шуның дәвам итеп, менә хәзер интернет бик актив, яшьләр интернет актив кулланган вакытта басма матбугатны һәм менә театрларга йөрүне ничек саклап калырга һәм ничек ниндидер бер модный юнәлешкә әйләндерергә мөмкинме? Ничек икенче сорау кабат? Интернет бик көчле. Әйе. Яшь кешене ничек театрга алып барырга һәм ничек матбугатка язылырга һәм матбугат укырга мәҗбүр һәм бу нинди дәрәҗәдә кирәк? Мәҗбүр итеп булмый. Беренчедән, кая кызык, шунда булалар. Монда бер генә формат, ул театрга актуаль һәм кызык булырга. Аны мәктәп укучыларына да, үзебезгә дә, әгәр дә үзебезгә кызык түгел, без дә укымыйбыз бит. Кирәк икән дип әйтәләр. Кирәк икән бер тапкыр, ике тапкыр. Әмма дә ләкин ул дәвамлы булыр өчен ул актуаль булырга тиеш. Бу Кызык булу өчен финанслар да күп кирәк бит. Минемчә, кызык булыр өчен финанс ул иң беренче мәсьәлә түгел, ул иң беренчесе ул кадрлар һәм кадрлар, кешеләр. Димәк, менә аларны үстерер өчен, әлбәттә, алар укымышлы булырга тиеш һәм без менә шул юнәлештә аерым игътибар менә безнең яшьләрне профессионал булып үстерергә тиешбез һәм менә аерым бер проект бар безнең министрлыкта, ул корпоратив университет дип атала. Ул менә яшьләр белән эшли торган төрле специалистларны әзерләү һәм менә әгәр дә аларның карашлары, алар булдырган проектлары яшьләр өчен кызыклы, димәк, яшьләрдән да киләчәкләр. Димәк, менә нинди кешеләр бүгенге көнне эшлиләр, журналист белән, журналист булып, алар кем аны алып бара һәм нинди форматлар, күбрәк яшьләр анда булырга тиеш, чөнки яшьләр, минемчә, алар менә бүгенге көнне булган актуаль трендларны әйбәт тоялар һәм шуңа күрә аларны җәлеп итәргә кирәк менә шул оешмаларга. Шул ук театрлар, Кәриев театры турында мин әйттем, минемчә, анда бүгенге көнне булган команда, мин аларны үзем беләм, әйбәт. Аларның форматлары да бик үзенчәлекле һәм киләчәктә без бик тә көтеп калабыз яңа постановкалар һәм бу аерым бер мисал булып тора. То есть көтеп кенә каласыз. Инде ярдәм каралмый. Алар белән бергәләп эшләү, хезмәттәшлек. Алар белән бергәләп карау һәм хезмәттәшлек шулай ук әлбәттә була һәм ул бар һәм без мин әйтеп киттем, берничә оешмаларны да, кешеләрне дә, алар белән без элемтәдә
бу бер. Әмма менә икенче әйбер, ул әлбәттә бу министрлык ара монда эш булачак. Бар безнең мәдәният министрлыгы һәм без алар белән элемтәдә эшләп бергә уртак проектларны булдырачакбыз. Бу икенче сорауга җавап биргәндә. Беренчесенә һәм шул беренчесенә дә җавап бирә башладым. Нинди ярдәм? Өч яктан, беренчесе ул инфраструктура ягыннан. Әйткәнемчә, безнең күп кенә менә андый инфраструктура ягыннан мөмкинлекләребез бар һәм без менә шул шартларны булдырырбыз. Әйтик, шул ук Нурбәк Батулла һәм Эльмир Низамов катнашында булдырылган Шамаил спектакле, ул безнең яшьләр үзәкләренең берсендә, ЦКС Московскийда, анда премьера күрсәтелгән иде һәм андый проектлар күбрәк булыр. Аннары икенче әйбер ул информацион яктан, әлбәттә ярдәм күрсәтергә без әзербез һәм өченчесе ул финанс ягыннан безнең грантларыбыз бар. Менә хәзер вакытта без барлык булган грантлар аудит ясыйбыз үзебез өчен, яшьләр өчен нинди грантлар бар, министрлыкта гына түгел, башка министрлыкларда. Димәк, менә иң актуаль темаларга айрым грантлар булдыру безнең каралган. Шулай ук әлбәттә иҗат һәм милли юнәлештә дә. Рәхмәт. Ялкын журнал рәхмәтегез. Икенче сорауга башта җавап бирим. Рәхмәт, Илнас, андый комплимент әйткән өчен. Сәләт турында әйткәндә, әлбәттә, сәләт ул минем өчен фикерләү рәвешенә әйләнгәндер. Анда булган принциплар һәм башкалар һәм күп кенә дусларым һәм танышларым, алар белән без балачактан сәләттә бергә үстек. Минемчә, хәзер сәләттә көчле команда һәм Алла бирсә, алар тагын да көчлерәк һәм сәләтне үстерерләр. Минем өчен хәзер ул минем бурычым да, вазифам да менә сәләт һәм сәләт белән берлектә әлбәттә башка оешмаларга ярдәм күрсәтү һәм әлбәттә без әгәр дә шундый мөхитне булдырсак, минемчә сәләттә монда татар яшьләре форумында, монда ассамблеяда һәм башка менә шундый милли мәсьәләләр белән янган, уйланган оешмалар өчен бу бәрәкәт кенә булыр дип уйлыйм. Беренче сорау 14:30. Әйе, безнең беренче очрашу булды Ширеккүлдә, икенчесе булды Казан федераль университеты каршында. Өченчесе планлаштырыла октябрьдә, ул креатив индустрияләр белән бәйле булачак. Һәм бу форматның һәм проектның төп максаты ул яшьләр белән интернет аша гына түгел, менә һәрбер кешенең безнең уйлавыбызча менә министрга турыдан-туры аны борчыган сорауны бирү мөмкинлеге булырга тиеш. Һәм менә шул максат, минемчә, шул проект аша ул чынга ашырыла. Әлбәттә, вакыт бер күпме үтәргә тиеш. Яшьләр дә менә шул форматка күнегергә тиеш. Безнең өчен бу шулай ук фикер һәм сорау мәйданчыгы гына түгел, ул безнең өчен яңа кызыклы идеяләр һәм проектлар
ишетү мәйданчыгы мөмкинлеге. Чөнки хәзерге принцип, министрлыкның эшләү принцибы ул бераз башкача. Без әлбәттә дәвам итәчәкбез. Менә аерым һәрбер оешма белән эшләүебезне, әмма дә ләкин без хәзер төп һәм актуаль юнәлешләрдә проект офисларын булдырабыз. Әйтик, шул ук креатив индустрия проект офисы. Менә барлык булган кызыклы проектлар, кешеләр һәм оешмалар менә шул проект офисына килеп, системалы рәвештә шул юнәлештә эшләргә теләгән кешеләрне без чакырып, бергә программа төзибез. Бу һәм 14:30 ул менә шул кешеләрне табу, проектларны табу мөмкинлеге. Димәк, һәм андый мисаллар бар. Шул икенче очрашу вакытында берничә сорау һәм тәкъдим булды. Ул эш урыны табу мәсьәләсе буенча һәм без шул кешеләр белән күрешеп, сөйләшеп, аларны чакырдык менә бу проект офисына һәм хәзер вакытта бергә тыгыз элемтәдә. Хәзер беренче очрашу ул күбрәк шундый ул беренче очрашу иде. Анда төрле фикерләр булды. Анда аерым конкрет бер тема булмады. Һәм минемчә менә өченче очрашудан соң бик тә без аны көтеп калабыз. Чөнки анда безнең өчен яңа яшьләр булачак дип уйлыйбыз. Әлеге вакытта без субкультуралар белән бик тыгыз эшләмәдек. Анда булачаклар менә шул төрле субкультура вәкилләре дә, анда булачаклар безнең креатив индустрия белән үзләрен бәйли торган безнең яшьләребез, шул ук театр вәкилләрен дә без анда көтеп калабыз һәм алар да булачак дип уйлыйбыз. Әлеге вакытта без анонс ясамадык. Киләсе атнада, менә дүшәмбе, шишәмбе көннәрендә анонс ясап, әлбәттә күп кызыклы проектларны һәм шәхесләрне анда чакырып, анда күрербез дип ышанабыз. Рәхмәт. Коллегалар, тагын сорауларыгыз бармы? Сорауларыгыз булмаса, минем бер соравым бар тагын. Менә сез дә әйтеп киттегез берничә тапкыр чит төбәкләрдән яшьләрне китертү дип. Чит төбәкләрдән татар яшьләрен Казанчыннан да элек-электән тартып торалар, монда киләләр. Аларга ярдәм итү ничек башкарылачак? Нинди ярдәм ысуллары карала бүгенге көндә? Ярдәм итү белмим, монда ярдәм итү турында сүз алып барумы? Минемчә монда күбрәк аларны катнаштыру һәм теләгән яшьләрне катнаштыру. Чөнки бар шундый сорау безгә карата, алар да сорыйлар. Менә мин фәлән илдә укыйм, әмма дә ләкин укып бетергәннән соң Казанга кайтырга телим, монда эшләргә телим дип әйтәләр. Менә ничек, нинди форматта мин хәзер укыганда Татарстанда актуаль булган проектларда катнаша алам дигән сорауга без менә бергә җавап эзлибез һәм аларга мөмкинлекләрне бүген булдырабыз. Алар өчен монда форумнар үткәреп, аларны монда бергә җыеп, без аерым бер мәйданчык булдырабыз һәм шул мәйданчыкка бер яктан чит илдә укыган студентларны чакырып, икенче яктан предприятиеләрне, оешмаларны чакыртып, алар бер-берсе белән таныштырабыз. Чөнки әлбәттә алар көчле уку йортларында укып һәм белем алып, монда белем алганнан соң, монда да алар үз өчен урын табырга тиешләр. Һәм менә безнең ярдәмебез менә шуннан гыйбарәт, әлбәттә аларны катнаштыру. Икенче әйбер ул инде элек-электән чит илгә күчкән татарлар. Алар анда торалар, алар анда яшиләр һәм Казанга кайту турында уйламыйлар да. Монда без алар безнең илчеләребез итеп аларны күрәбез. Чөнки алар безнең турында, Татарстан турында, Казан турында чит илләрдә сөйли ала, безнең өчен актуаль булган проектларны чит илләрдә
башка яшьләргә җиткерә алалар. Һәм андый да процесс, һәм андый да элемтә ул бик кирәк. Чөнки бүген Татарстан һәм бүген җир шары ул бик зур түгел, ул бик кечкенә. Һәм менә элемтәдә булу, төрле мөмкинлекләр турында актуаль мәгълүматны туплау, ул минемчә ул бик мөһим. Һәм шуның өчен менә бу икенче юнәлеш, ул әлбәттә алар белән аралашып, бәлки без беләбез, президентыбыз бик актив, ул һәр вакыт төрле илләргә барып, сәяхәт итеп, анда катнашып, төрле форумнарда еш кына безнең шул форумнардан соң, очрашулардан соң договорлар чыга. Һәм без башка илләрнең тәҗрибәләрен өйрәнәбез һәм үзебез куллана алабыз. Үзебез турында анда сөйлибез. Һәм ул бар шундай татарча әйткәндә мягкая сила. Менә дипломатия ягыннан ул минемчә бик мөһим һәм бик көчле корал. Рәхмәт. Рәхим итегез, Рузилә. Бу комсомолның 100 еллыгын шундый юбилей килеп җиткән икән менә бу көздә. Сез үзегезне комсомолның дәвамчысы дип саныйсызмы менә шу яшьләр оешмасы? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Яхшы яклары да булгандыр. Әлбәттә булган. Әмма дә ләкин мин хәзер бер сүз белән җавап бирсәм, сез бер сүз белән заголовок итеп аны куя аласыз бит. Мин комсомол дәвамчысы дип. Шуңа күрә аны җайлап, уйлап әйтергә кирәк. Минемчә, әлбәттә без дәвам итәбез. Әмма ничек әйтим, менә татарча ничек була ул осознанность сүзе. Осознанность кем тәрҗемә итә ала? Менә осознанность ул минемчә бүгенге яшьләрнең бик мөһим сыйфаты. Һәм без менә критик яктан уйлап карап, иң кызыклы, иң мөһим сыйфатларын үзебез өчен алып, аны заманча актуаль булган таләпләр белән бәйләргә тиешбез. Димәк, актив булу, үзендә булган сәләтләрне ничек син бүген Татарстан, син туган җирең белән бәйләп, киләчәкне күрәсең. Менә аның белән, менә бу минемчә бик мөһим. Бүгенге яшьләр, алар бик төрле. Һәм аларны бер оешмага җыю ул кирәк түгел, минем уйлавымча. Әмма дә ләкин барлык яшьләрнең бер үк һәм гади конкрет бер сыйфат. Һәр берсе үзен самореализация, ничек, тагын бер сүз, ничек тәрҗемә итә алабыз? Үз-үзен табу. Һәр бер кеше үз-үзен табырга тиеш. Үз-үзен табу өчен төрле юллар бар. Менә һәр бер оешма, проект, ул әлбәттә менә шул яшь кеше өчен үз юлын, үз-үзен табу өчен аерым бер шундый юл. Менә бу тип идея. Комсомол, әлбәттә, комсомол ул күбрәк идеология. Шулай бит. Бүгенге яшьләр сәясәте ул идеология гына түгел, ул әлбәттә идеология белән дә бәйле. Әмма аның уртасында яшьләрнең төрле булулары. Төрле яшьләр өчен төрле юллар кирәк. Әмма дә ләкин алар
барысы да конструктив, алар үшінші сүз созидание. Нендей, тәржіме ете аласызмы? Алғарыш. Алар конструктив һәм алғарышқа таба юнәлтелгән булырга тиеш. Менә шулай. Рәхмәт. Мөмкин тагын бер сорау. Тауга Мөхәммәд килә дигән шикелле, сез яшьләргә үзегез киләчәксезме, әллә яшьләрнең сезгә килгәнен көтәсезме? Менә минем подросток кызым бар, мәктәптә укый. Аңа сез ничек тә булса килеп җитәчәксезме? Менә миңа шушы кызык. Ничә яшь аңа? 14. 14. Социаль шелтәләрдә язылгандыр ул аның Килеп җитәргә телисезме аңа, менә мәктәп ашамы? Мәктәп ашада, интернет ашада, яшь үсмерләр клублары ашада, аннары вузлар аша, сузлар аша, төрлечә. Ул үскәч, үз эшен Алла бирсә, бер оешмада урын тапкач, эшли башлагач, ул менә шул оешмалар ашада. Чөнки без хәзер вакытта яшьләр сәясәтен шулай ук зур оешмалар, зур гына түгел, төрле оешмалар аша булдырырга телибез. Чөнки алар да бик кызыксына, алар өчен дә яңарыш кирәк, алгарыш кирәк. Аның өчен әлбәттә аны яшьләрсез эшләп булмый. Һәрбер зур оешмада һәм көчле оешмада бар стратегия бүлеге. Шулай бит. Стратегия ул 10-15 яшькә, 10-15 елга карала. 10-15 елдан кем шул стратегияны булдырачак һәм кем эшләячәк шул оешмаларда? Әлбәттә яшьләр. Һәм безнең менә шундый идея һәм фикер ул әлбәттә менә шул оешмаларда да актив яшьләр сәясәтен булдыру. Димәк, төрлечә. Әмма дә ләкин сезнең кызыгызга шәхсән килгәндә, әгәр дә сез аңа министрлык турында укыл, Инстаграмга кирип языл министрлыкның битенә, бу юлны без кыскартып, тагын да тизрәк булдырачакбыз. Әлбәттә, бу аерым тема. Без әни-әтиләр дә эшләү ягыннан төрле проектлар булдырырга планлаштырабыз. Чөнки әлбәттә без болачактан 14 яшькә хәтле балалар бик каты бәйләнгән гаилә белән, мәктәп белән, әлбәттә әтиәниләрдән күп әйбер тора. Әмма олыгайган сайын әлбәттә шул ара барыбер инде зурая һәм без күбрәк гаилә аша гына түгел, башка инструментлар аша, башка юллар аша яшьләргә килергә тиеш. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, рәхмәт сезгә. Тимур әфәнде, уңышлар телибез сезгә. Һәм алга таба да Татар информ матбугат үзәгендә очрашырбыз һәм төрле мәсьәләләрне менә шулай уртага куеп сөйләшербез дигән өметтә калабыз. Рәхмәт сезгә, рәхмәт.